Başladık mı? Ayı, bizning yol yangilıklari qisqacha yaya. Robert selam. Selam güzel. Nechuk haller? Yangilik bilan seni tezliklarga qutlaylik. Sizni Yangi yıl ben. kelib jetgan yangi yil bilan. Ayı, hatta yangi yilda qachon 13-nden 14-dən başlanayım. Tabii eski yangi yilni qarşı algaч. Имаш шулай бит инде. Eski kalender boyunca. Ayı. Ay yolla kalender boyunca Kur'an'ın kılınışları. Ben yolla kalender boyunca da eskisi boyunca da Özgerdi mi? konuşmaları gayretam. Şu yollarda özgerip gitti. Bu bit eski kalender boyunca. Yol yangilıklары. Kıskaça iya. Başlayık. Güzel. Ya nerse bilen başlandısın bizden әлеге yangi yıllarımız. Ой, yangi yılını şu dışarı karşı aldım. Просто шикарно болды. Ну, Ярыянсы үткен біткен битіндеймін. Нинди истек қалырлық вақиғалар болды шушы бірнеше күн ішінде. Yok, minde yok. Min bari tek şul ғұным тема бойынша айта алам. Біздің Қазақстандағы қардашларымыз, Қазақстан қардашлары турында енді әлеге хәлләр. Онда фитне. Әйтәсең сәбәбен? Демек, хөкүмәт газ бәясен 11 сумнан 22 сумға кискен рәвештә күтәреп куя. Бик кискен. Халык моңа ризасызлык белдереп, берничә көн дәвамында урамнарга чыга, протест акцияләрендә катнаша. Монда тоткарлаулар, кулга алулар да була. Ләкин нәтиҗәдә дәүләт газ бәясен 50 сумга кадәр киметә. Бу беләсеңме, бу кайбер төбәкләрдә генә. Ой, 50 сум дим, гафу итегез, 10 сумга кадәр киметә. 50 тәнгә димәкче идем. 10 сумга кадәр киметә. Бу кайбер төбәкләрдә генә. Казакъстанның һәрбер төбәгендә алай түгел. Анда бер 2-3 төбәктә. Ләкин ул шул күчә бара. Бөтенесе дә әкрен генә бәяне төшерәләр дип ишеттем мин. Ләкин әлегә ул бары тик 2 төбәктә генә. Һәм барлык кулга алынган кешеләрне дә кабат азат итәләр дип әйтегәндә. Җаваплылыкка тартмыйлар инде. Җаваплылыкка тартмаячак. Анысы бер һәм инде интернет эшләми. Мессенджерлар берсе дә эшләми. Ничек яшиләр микән безнең казак кардәшләребез? Хәтерлисеңме, безнең әле 4 октябрьдә шушындый бер хәл булган, мин хәтта түгел көнендә хәтерлим. Барлык мессенджерлар, социаль челтәрләр эшләми торды. Вә тауырый ул көнне. Ни хәбәр җибәреп булмый, бер нәрсә дә яздырып булмый. Без моны хәтта теге ел йомгакларында да сөйләгән идек бу турыда. Менә хәзер менә ил күләмендә берни дә эшләмәгәч, нишле икән халык? Менә ябышкансыз икән интернетка, интернетсыз кыен икән, Хәтта хабада сулап булмый. Шулай. Он не сидел в WhatsApp столько-то. В Телеграме его не было столько-то. Ралли Дакарның 3-нче этабы тәмам. Һәм 3-нче этаптан соң безнең КамАЗчылар 1-нче дүртлектә. Беренче, 2-нче, 3-нче һәм 4-нче урынны алганнар. Мин инде шул кадәр күнектем, Дакар раллиларында безнең КамАЗның җиңүенә. Шуңа күрә бу юлы да аның катнашуы миндә ниндидер теге дип әйтим соң, теге азарт дигән әйбер дә тудырмый дип әйтим соң. Барыбер безнекеләр җиңә инде дигән менә шундый. Имеш шулай булырга тиеш бу, Күнеккән без аңа. Шулай булырга тиеш. Әгәр дә КамАЗчылар 5-нче, 6-нчы урын алса инде, монда инде гүзәл аптырайчак азгына. Булай диешә. Минем яңалыгым бар. Менә безнең КамАЗчылар 6-нчы, 7-нче урын алганнар. Тәүбәс тәгъфирга юк инде. Беренчеләрдә генә калып булса. Үзебезнекеләргә уңышлар телибез. Роберт, әйтәле, синең кайчанда булса, теге тиз генә акча эшләү нияте белән финанс пирамидаларга акча салганың булдымы? Юк, бердә. Бер тапкырда. Берсенә дә салмадым. Андый уйлар барлыкка киләдер. Бигрәк тә теге дуслар шалтыратып үгетли башлагач, әйме? Дуслар, монда как раз таки дуслар шалтыраттылар да инде. Нәрсә дип? Алай булай, менә шундый. Алар бит алдан кисәтеп куйдылар, пирамидага керәсең килмәме дип. Юк, миңа шалтыратучылар беләсеңме гадәттә нәрсә дип әйтәләр? Гүзәл, менә син шул хәтлек йөгерә эшләп йөрисең. Менә синең җиңел генә акча эшлисең киләме? Менә бөтен шалтыраткан кеше. Бөтен шалтыраткан кеше сүзләрен шулай дип башлыйлар иде. Менә социологлар да шундый тикшерү уздырган. Социологлар шундый тикшерү уздырганнар. Алга табам. Социологлар шундый тикшерү уздырган. Әйме? Халык ни өчен
финанс пирамидаларга акча сала икән дигән сорауны ачыкламакчы булган алар. Һәм аларның тикшерү нәтиҗәләре мондыйрак: финанс пирамидалар аша акчаны җиңел генә тиз арада күп итеп эшләп була икән дигән уй аларны менә шушы финанс пирамидаларда катнашуга китерә дә икән, мәҗбүр итә иде. Ну бу бит инде психологик юк, әйме? Психология менә монда куйдыр ул синең урашка, менә шул ниң синең. Юк, моны ачыклау өчен нинди тикшерү уздрасы булган икәнсең, Роберт? Ну бер Бу бит инде любой кешегә аңлашыла торган нәрсә. Кеше җиңел генә акча эшләргә тели, һәм финанс пирамидага керә. Ачыклаганнар бит. Димәк, шундый тикшерү уздырганнар бит. Ату миндә социолог инде синдә. Ату. Ату. Әй, монда син атмат түгел. Атым дөрес сөйли. Менә бу Шибәр ханым. Әйдә, син үзеңнекен сөйлә. The Шибәр ханым. Давай, говори. The beautiful woman. Әйдә инде, господи, бу 3 көндә инглиз телен өйрәнәм. Башта the хәрфе аша. Бу 3 көндә инглиз телен өйрәнгән ди берәү. The өйрәнгән ди берәү. Россиядә алкоголь бәясе кыйммәтләнә. Аллага шөкер, вообще битерсеннәр янаймы? Шунлап. Тагы беләсеңме нәрсә битерсеннәр иде? Син беләсең. Әйдә. Менә ул тәмәкене мин җир йөзеннән гомумән юк итәр идем. Нервыма ярамый шуның исе. Нервыма ярамый шуның. Нишсен син? Тикшерәм. Нәрсәне? Менә туры торамы, юкмы? Әйдә, дальше нинди яңалыгым бар. Әле яңа гына мин укыдым. Хәзер син нәрсә булса әйт инде. Әйдә, дәшсез кара. Башым төтендә синең. Нәрсә тәмәке тартканың өчен? Син тәмәке тарткан. Тәмәке турында уйлагач. Башым төтенли башлады. Син чаңгыда йөрергә яратасың? Обожаю. Мин дә яратам. Мин шундый салкын көндә 25 градус йөрме? Чаңгыда йөрдем. Эй, рәхәт, шундый малай. Теге салкын һава бөтен бурыннарны шиметтерә, битләрне шиметтерә. Зәмхәрир. Зәмхәрир салкын. Зәмхәрир салкыннары. Килеп җитте. Менә тукта, нәрсәдән башланды? Безнең спортчы чаңгыда шуучы Наталья Непряева Тур де Скиның гомум зачетында җиңү яулаган беренче Россияле. Менә шул. Бу яңалыкны беләдер, моны Губерниев кычкырыплар да әйтте. Соң менә Губерниев кычкырып әйтте, ә мин менә матур итеп әйтәм. Потому что син Шибәр ханым бит. Шуңа күрә матур әйтәсең. Әйдә, ямсыз әйтеп карар шуны. Безнең Россия беренчеләрдән булып килде. Әйтәле шуны әйтеп карар, пожалуйста. Син уздырып булмый. Менә бер тапкыр булса да тыңла әле шуны әйтәле. Монда яңалыкны бигрәк тә хатын кыз турындагы яңалыкны ямсыз итеп. Давай башка яңалыкны ямсыз итеп куй, пожалуйста. Матур яңалыкны ямсыз итеп куй. Парадокс булсын. Юк, бу мине тыңламый барыр үзенекен тыңлый барыр үзенекен эшләячәк ул. Никсин мин ямсыз итеп укырга тиешсең сөйләргә. Ну син Шибәр бит. Мин бит гомумән ямсыз итеп сөйләшмим, матур итеп. Юк, син шуны күрә сөйлим дә бит инде. Роберт, это какой-то бред. Bayram ruhu taşlamazsın сезне. Колакларыгызны ябып торыгыз дип әйтергә кисәтергә онытканмын. Дөресен әйткәндә мин нормаль җырлыйм. Буның не колагы үзеннән үзе шундый. Икенчесе килә диген. Карыйм әле. Карыйм. Колагы юк икән вообще, шуңа күрә ишетмим бу яктан. Я, дуслар, сезнең вакытыгызны озакка нитмигәйме? Нишләмигәле? Вакытны озакласызмы? Вакытыгызны әрәм итеп тормыйк, әйме? Сезнең белән сау булашык та әле унысына кадәр рәхәтләнеп ял итә аласыз. Килешәм. Сау булыгыз. Килешәм менә Шибәр ханым белән. Сау булыгыз, ассаламу алейкумнар. Яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән дип, 23-нче белән, 24-нче белән котлыйм. Алдан котлап куй. Яңа еллар белән, яңа ел белән.